Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Собирҗанова сәламлем, иңгелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Бакча ширкәтләрендәге юллар начар хәлдә. Дачага илтүче юллар шәһәр мэры контроленә алынды. Урман утырту көненә шәһәрдәшләр дә кушылды. Чаллыда яңа аллеялар барлыкка килде. Чаллыда иң яхшы йөк машинасын йөртүчене ачыкладылар. Бүләк өчен түгел, алкышлар өчен көч сынашалар. Чаллыда эш аты дип аталган театр фестивале башланды. Замечательный турнир, народу много собрал, это самое главное. Шәһәрдә беренче тапкыр бокс буенча халык ара ярышлар үтте. Россия һәм Германия җыелма командалары ярышын Гүзәл Шихапова күзәтте. Ниһаять, шәһәр безгә йөз белән борылды. Бакчачылар шулай ди. Чаллы муниципаль берәмлегенә барлыгы 80-ннән артык бакчачылык ширкәте керә. Аларның барысында да диярлек юллар начар хәлдә. Башкарма комитет аларны ремонтлауны, юллар төзекләндерү программасына кертүне сорап, республиканың министрлар кабинетына заявка җибәрде. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Гидростроитель бер бакчачылык ширкәтендә участоклары булган шәһәрдәшләр ап-аяз көнне дә су йөреп йөрергә мәҗбүр. Машина белән юлны көч хәл үтәрлек. Инде җәяүлеләр күлне хәтерләткән мондай урыннарны урап узуны кулай күрә. Что делать? Одевать сапоги, да не простые сапожки, а именно типа болотников. Повыше. А на машине проезжаем, кое-как. Гидростроитель бер Чаллыда иң беренче 1968 елда ук барлыкка килгән ширкәт. Бирдә нигездә шәһәрне һәм КАМАЗны башлап төзүчеләрнең участоклары урын алган. Дача бакчаларының Камага якын урнашуы нәтиҗәсе. Участоклар су астында, куюлар су белән тулы, юллардан үтеп йөрешле түгел. Помощь нужна, конечно, это, городских властей. Мы там передали свои списки, что требуется для нашего общества. Там и трубы, там и щебень на дороге, там туда-сюда, чтобы хотя бы подешевле. Я уж не говорю, чтобы они сделали нам бесплатно это дело. Бакчачылык ширкәтләренә юллар, аларны төзекләндерү темасы бүген җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә дә күтәрелде. Чаллы һәм Тукай районы башкарма комитетлары белгечләре апрель аенда ширкәтләргә бару юлларын тикшергән. Рейд нәтиҗәсе буларак чаралар планы расланган. В данный перечень включены работы по обеспечению. Әлеге исемлектә ширкәтләрне сыйфатлы төстә су, электр белән тәэмин итү һәм юлларны төзекләндерү, муниципаль берәмлек чикләрендә башкарылырга тиешле эшләр турында мэр кул куйган заявка төзедек. Аны министрлык кабинетына юлладык. Бу ширкәтләрне юллар ремонтлау программасына кертү өчен кирәк. Исемлеккә нинди юллар кертелгән, моның өчен күп акча кирәк булачак, түрәләр әлегә бу хакта әйтми. Мэр исә автомобиль юллары һәм электротранспорт оешмасы җитәкчеләренә ЮХИДИ идарәсе белән берлектә әлеге мәсьәләне контрольдә тотарга күрсәтмә бирде. Посмотрите, что необходимо сделать. Где-то пройти ямочным ремонтом, где-то подсыпать, где-то грейдером поработать. Одним словом, без формализма. По-настоящему. Как транспортник, как руководитель дорожной организации. Коммуналь хуҗалык идарәсе башлыгы сүзләренә караганда, юлларның торышы ширкәтләргә нинди автобуслар йөрүенә дә тәэсир итә. Әйтик, юллардан йөрерлек булган бакчаларга шәһәрдәшләр газ мотор ягылганда эшләүче зур нифазларда бара. Ә инде Бытавек, Усай кебек юллар бик начар булган ширкәтләргә ПАЗ автобуслары җибәрелә. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Һәм тагын юллар темасы дәвамында ниһаять юлчылар Галиәскәр Камал бульварын төзекләндерде. Бу урамда йөрерлек булмаудан зарланып, безнең редакциягә бик күп шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Юлчылар чукырларны апрель аенда ук ямарга вәгъдә иткән иде. Соңары булса да, алар вәгъдәләрен үтәде. Бүген автомобиль юллары предприятиесе эшчеләре урамда төзекләндерү эшләрен төгәлләде. Чукырларны ямадылар, тик башка проблема барлыкка килде. Юл өслегендә ремонттан соң вак ташлар күбәйде. Алар исә машиналарга зыян китерергә, кешеләрне җәрәхәтләргә мөмкин. Шулай да әлегә машина йөртүчеләр өчен юлларда чукырлар булмауы мөһим. Ремонт ясагач юллар яхшы булды инде. Машина ватыла иде ләкин хәзер яхшырды. Бу урам шул кадәр начар иде. Молодцы, рәтләгәннәр, йөрергә була. Безне канәгатьләндерә, рәхмәт.
Ут көз була қалса, БСИ сәнәгать базасы майданындағы ұйышма предприятиялар зор зыян көріге мүмкін. Янгынға қаршы федераль қызметінің 15-ші отряды башлығы сөзлеріне қорағанда, бірде 300-ге яқын гидрант булырға тиіш. Оларның 43-ші түзік түгіл. Мұны текшіру нәтижелері көрсеткен. Башқа проблемалы орынларда жетерлік. Әйтті 44-ші комплекс қаршындағы яр бойы майданында орнашқан машина қойы орынында да уттан тиішінше соқланмайлар. Есігізге түшірен 5-ші майдан 20-ші майға қадар Татарстанда янгынға қаршы ойрым режим ғамәлді. Әлгі уақыт оралығында құтқарушылар һәм экологлар даими рейдлар үткәрә эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә билгеләп үтүләренчә, апрельдә янгын чыгу очраклары арткан. Кое-где горит. И в частном секторе, и в промышленной зоне. Шахси секторда да сәнәгать зоналарында да янгын чыгу очраклары күп. Кирәксез тәгәрмәчләр дә ут чыгу өчен сәбәп булып тора. Слайдларда да күрәбез, тормышта да күп кенә территорияләр чистартылмаган. Әлеге сорау белән административ комиссияда шөгыльләнергә тиеш. Шол урамнарына 6000-нан артык агач һәм куак утыртылды. Узган елларда республика күләмендә урман утырту көне үтте. Әлеге акцияга шәһәрдәшләр дә кушылды. Яңа яшел үсентеләр Яшлык һәм Вахитов проспектларында барлыкка килде. Тантаналар сараенда яшь парлар гаилә агачларын утыртты. Газ бистәсенең Тукай яр буенда яңа аллея калкып чыкты. Кыңгыраулы күпер янында зәңгәр чыршылар утырттылар. Бары 60 төп. Агачларны гысын өчен терәкләр кирәк, айруча җилле урыннарда. Бердәге территорияны җыештырырга һәм агачларны утыртырга 100-гә якын кеше килде. Кешеләр, Комсомол районында торганнар, дуслар, которые, анары студентлар, безнең районда, которые и шәһәрдән килгәннәр, Горзеленхоз, Челны комхоз, активный участие монда үткәрәләр инде. Белгечләр фикеренчә, безнең климат ылыслы агачлар утырту өчен кулай. Өстәвенә хәзер үсентеләрне яз җәй әйләнәсендә утыртырга мөмкин. Бүгенге технология нигезендә бу утыртырга ярый, иртәгә утыртмаска ярый дигән сорау тумый. Билгелән технологиясын сакларга кирәк, агач материалын утыртуга ничек әзерлисең. Шуңа күрә безнең инде үзебезнең техникаларыбыз бар, белгечләребез бар һәм утыртыр өчен агачларын күптән әзерләнгән алар. Республика күләм урман утырту көнендә Чаллы урамнарын 6000-нан артык агач һәм куак бизәде. Гомумән шәһәрне төзекләндерү һәм чистарту 2 айлыгы кысаларында шәһәрдә 50 000 яшь үсенте утыртылды. Нәкъ Тукай яр буе киләчәктә шәһәрнең иң матур урыннарының берсе булыр дигән фикердә яшелләндерүчеләр. Бу минутларда энергетик мәдәният сараенда Тукай яр буен төзекләндерү проекты буенча җәмәгать тыңлаулары бара. Чарага архитекторлар, студентлар чакырылы, шулай ук анда президент ярдәмчесе Наталья Фишман да катнаша. Проект турында актив гражданнар, җәмәгать оешмалары үз фикерләрен белдерү хукукына ия. Нәкъ шәһәрдәшләр Тукай яр буеның нинди булачагы турында соңгы сүзне әйтергә тиеш. Мәләкәс яр буен чистарту төзекләндерү эшләре быел яз башланды. Проект буенча семинардан соң биредә төзүчеләр эшли башларга тиеш. Чаллыда иң яхшы йөк машинасын йөртүчене ачыкладылар. Бүләк өчен түгел, алкышлар өчен көч сынашалар. Чаллыда эш аты дип аталган театр фестивале башланды. Замечательный турнир, народу много собрал, это самое главное. Шәһәрдә беренче тапкыр бокс буенча халык ара ярышлар үтте. Россия һәм Германия җыелма командалары ярышын Гүзәл Шихапова күзәтте. Впервые в Казани состоится долгожданное выступление самого известного мотивационного спикера Ника Вуйчича. 30 мая. Татнефть-арена. Прикоснись к живой легенде. Билеты на официальном сайте lifejumping.ru. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Какой выбрать ресторан? Где заказать дешевое такси? Звони на 09 с домашнего телефона или с мобильного набирай 0752. А теперь еще и электронная карта Республики Татарстан по товарам и услугам на сайте es09.ru. Центр гомеопатии «Новомед Классика». Лечение острых и хронических заболеваний методом классической гомеопатии. Новый город 3237. Прием по предварительной записи. Телефон 36 55 66. Тур эфирда яңалыклар тапшыруы һәм без дәвам итәбез.
22 майда Дәүләт Думасына кандидатлыкка кандидатлар сойлаячак. Без әлегә алдан сойлауларда катнашу өчен 62 кеше теркәлгән. Праймериз көнне республика буенча барлыгы 560 сайлау участогы эшләячәк. Аларның адресы Бердәм Россия фиркасы сайтында күрсәтелгән. Хәзер кандидатлар халык белән очрашулар уздыра, үзләренең программалары белән таныштыра. Эшмәкерләр һәм гади халыкны борчыган күп кенә проблемаларны хәл итәргә теләгән Максим Боев Дәүләт Думасына ни өчен барырга теләвен ачык аңлатты. Многие вопросы, их невозможно решить. Күп кенә сорауларны үз теләгең булып кына чишеп булмый. Моның өчен команда белән эшләү кирәк, тиешле законнар чыгара белү кирәк. Рамиль Исхаков райышмада техник булып эшли, элек хәрби хезмәттә эшләгән. Әгәр депутат булсам, авыл хуҗалыгын һәм авылларны үстерергә һәм демографик ситуацияны яхшыртырга алыначакмын ди ул. Необходимо государству устанавливать цену на закупку. Дәүләткә ашлык бәясен чәчү башланыр алдыннан ук билгеләргә кирәк. Авыл хуҗалыгында эшләүчеләр ашлыкны ничә сумнан сатасын алдан белсеннәр. Бу киләчәктә аны нәрсәгә туздырырга кирәклеген билгеләү өчен кирәк. Игорь Бикеев бүген югары уку йортында проректор булып эшли. Ул беренче чиратта ришвәтчелек белән булган проблеманы чишәргә кирәк дип саный. Проблема коррупции огромная. Россиядә ришвәтчелек проблемасы зур, белгечләр бу бюджетка 24 триллион сум күләмендә зыян салады. Шәһәрдәшләр алдында шулай вакытлыча эшсез Артем Латыпов һәм Людмила Канеда чыгыш ясады. Битараф булмаган шәһәрдәшләр мондый очрашуларга йөрү кирәк ди. Әлегә алар кандидатларга үзләренең сорауларын биреп калырга ашыкты. Чтобы наш город не становился каменными джунглями, потому что если он раньше строился по хорошему плану, то сейчас новые районы себя представляют каменными джунглями. Залда утыручылар арасында сорау бирүчеләр шактый иде. Шәһәрдәшләр лаеклы кандидат өчен тавыш биргән очракта гына билгеле бер проблемаларны хәл итеп булачак дип саный. Алдан сайлаулар 22 майда узачак. Бу көнне шәһәрдә 34 сайлау участогы эшләячәк. Аларның адресы Бердәм Россия фиркасы сайтында күрсәтелгән. Шәһәрдәшләр бер юлы берничә кандидат өчен тавыш бирә алачак. Гүзәл Шихапова, Тимур Ахметов, яңалыклар. Шалда иң яхшы йөк машинасын йөртүчене ачыкладылар. Әлеге исемне шәһәрдәшебез Ринат Вәлиев яулады. Мэр кубогына мондый ярышларның инде 9-нчы ел оештырылуы, быел беренче КАМАЗ машинасы ясалуга 40 ел тулуга һәм КАМАЗ мастер командасы пилоты Илгизәр Мәрдиев истәлегенә багышланды. Йөк машиналары ярышында быел 14 команда катнашты. Шәһәрдәшебез Олег Головкинның әле анда беренче тапкыр сынашуы. Ул инде 5 ел ерак юлга йөри. Рейслар вакытында әзерләнергә туры килде ди ул. Самые сложные из всех фигур. Барлык фигуралар арасында да иң читене бокс ул, ягъни анда ал белән кергә, бамперга тияргә кирәк, шуны ук артка чигеп ташларга. Минемчә ярышларда бу иң авыры булачак. Сигнал баганалары һәм юл конуслары периметр буенча тизеп куелган. Ярышлар башланды. Йөк машиналары йөртүчеләр юл кагыйдәләрен билгеләрен, фигуралы уста йөртүләрен күрсәтергә тиеш. Ерак юлларга йөрүче Сергей бокска машинаның арты белән керә. Хаталар да бар. Он выполнил на 85% примерно. Какие ошибки были? Сбил фишку. Фишку сбил одну, что недопустимо. Штрафные очки. Хөкемдарлар билге куйган арада тамашачы ярышлардан ләззәт алды. Йөк машиналары ярышын карыга шәһәрдәшләр арасында гаиләләре белән килүчеләр дә шактый иде. Габариты, маневры, умение водителей показывать высший класс. Это я сам водитель, и для меня это привилегия видеть людей, как водители стараются показать такие способности. Молодцы. Но в первую очередь мастерство. Не каждый так сумеет. Дальше также интересно смотреть на большие грузы. Не по городу же рассекают. Узнать о них побольше. Йөк машиналары ярышында быел беренчелекне Закамия сәүдә комплексы йөртүчеләре командасы яулады. Җиңүчеләр һәм призерлар кубок һәм грамоталар, кыйммәтле бүләкләр белән бүләкләнде. Лесенханова, Гүзәл Хайбуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. Бер гасыр елылык Русиядән ничек яшәгәннәр? Алабуга дәүләт музеена барсаң, бу хакта тәфсилләп сөйләячәкләр. Биредә Түбән Тагилдан килгән борын заманда дигән күргәзмә ачылды. Үзенчәлекле экспонатлар турында алдагы сюжетта. Биредә 19-нчы гасыр мөхитенә чумасаң, элекеге киемнәр, балалар уенчыклары, архитектура эшләнмәләре, экспонатлар чын һәм уникаль. Күргәзмәнең һәрбер почмагы тарих дәреслеге битләре кебек. 19-нчы гасырның гади рус авылында ничек итеп йортны салганнар, мишкә якканнар, өйне җыештырганнар, азык әзерләгәннәр. Буларның барысы хакында экскурсоводлар тәфсилләп сөйли. У женщины всегда было место, оно было
отделено цветастой занавесочкой. И называлось это место Бабий Кут. Там женщина отдыхала между делом. Много чего интересного можно узнать про старинку. Например, как появились утюги. Я не знала то, что есть куклы-обереги специальные, их 12 штук, и они провешены возле печки. Күргәзмә Алабуганың дәүләт музей тыюлыгында урнашкан. Адресы Казан урамы 24-нче йорт. Күргәзмә дүшәмбедән кала барлык көннәрне иртәнге сәгать 9-дан алып кичке 6-га кадәр эшли. Түбән Тагил күргәзмәсе Алабугада 1 ай дәвам итәчәк, аннары башка шәһәрләргә юл тотачак. Шолы Курчак театры 5-нче тапкыр хезмәттәшләрен җыя. 4 көн дәвамында шәһәрдә эш аты дип аталган халыкара театр фестивале уза. Бүген аның 1-нче көне. Анда Россия һәм якын чит илләрдән 18 коллектив катнаша. Фестиваль театрларының иң популяр дип саналган спектакльләренең мәдәни дәрәҗәсен күтәрүне күздә тота. Бирдә иҗади коллективлар үзара тәҗрибә уртаклаша, алар арасында эшлекле мөнәсәбәтләр булдырыла. Фестивальнең жюри әгъзалары Россия, Татарстан һәм Башкортстанның сәнгать эшлекләре. Тут ожидаешь не столько каких-то призов. Фестивальден бүлекләр көтмибез, биредә иҗади рухы кимсерә. Без моны бүген спектакль куйганнан соң сиздек. Артистлар, хезмәттәшләребез безне сәхнәгә чыгып кутладылар. Бу тәҗрибә алышу урыны да. Мы из города Ульяновска приехали. Без Ульяновскидан килдек. Фестивальдә якташыбыз Абрам Новопольцевның тылсымлы куе спектаклен күрсәтәбез. Шолода кунакта булуыбызга бик шатбыз. Шоло тамашачылары безне җылы кабул итә. Фестивальдә катнашучылар шәһәр балалар һәм яшүсмерләр иҗаты сарае, театр сәнгате балалар мәктәбе һәм Шолы Курчак театр сәхнәләрендә үз спектакльләрен күрсәтәчәк. Теләгән һәркем тамашачы була ала. Фестиваль 19 майга кадәр дәвам итә. Бүген Шоллар Кстов шәһәре һәм Ижау театрлары әзерләгән тамашаны карады. Шолда бокс буенча халыкара турнир узды. Рингта Россия һәм Германия җыелма командалары көч сынашты. Моңа кадәр безнең ил спортчылары Италия боксчылары белән көрәшергә тиеш иде, әмма италиялеләр билгеле бер сәбәпләр аркасында килә алмады. Ярышлар елдагыча шәһәр төзүчеләре һәм КамАЗ геройлары призларына уза. Барлыгы 8 пар көрәште. Боз сараена әлеге чараны күзәтергә 2000-нән артык тамашачы җыелды. Беренче көрәштә 49 килограммлар арасында Иван Абрамов җиңүгә иреште. Россия җыелма командасы спортчылары 3 тапкыр рәттән җиңде. 4-нче очрашуда гына Германия спортчысы Эдгар Вальд 2-1 исәбе белән беренче җиңүне яулады. Алты көрәшнең 4-сендә Россия спортчылары җиңде. 2 командада илнең иң көчле спортчылары. Боксчылар үзләренең көндәшләрен бер көн алдан гына белде. Бу очрашу үзенә күрә Европа кубогы этабына әзерлек булып тора. У них тренера сами постсоветского пространства. Германиянең тренерлары совет заманындагы тактика буенча эшли. Алардагы әзерлек безнекенә охшаш. Алай аерылмыйлар да. 4 көннән соң Әрмәнстанга җыенга барабыз. Рио-де-Жанейрода узачак ярышларга әзерләнәбез. Мин командага булышып торачакмын. Мин авыр булачагын белә идем, әмма беренче раундта ук җиңермен дип уйламадым. Бу бокс монда төрле хәлләр була. Рингта Россиянең көчле боксчылары үзара көрәште. Шулар арасында шәһәрдәшебез Эдуард Авджан да бар. Ул бокс буенча республика чемпионы. Боксчылар клубы җитәкчелеге аңа зур өметләр баглый. Киләчәктә Эдуардны Россия чемпионы итеп күрәселәре килә. Он был у нас со сборной России на сборах в Сочи. Эдуард күптән түгел Сочида ярышларда катнашты. Ул спортчыларны Рио-де-Жанейрога әзерләгән тренерлар белән эшләде. Соңгы тапкыр Татарстаннан Россия чемпионы исеменә Айрат Хәммәтов лаек булган иде. Бүген ул республикада бокс федерациясе клубын җитәкли. Халыкара турнирны карарга 2 илнең дә танылган тренерлары, республиканың көчле спортчылары килде. Алар арасында бокс буенча күп санлы чемпион Николай Валуев. Замечательный турнир, народу много собрал. Бик яхшы турнир, кеше күп җыелган, бик мөһим. Боксчылар көчле, алар Олимпиадада катнашачак. Бу исә турнирны оештыручылар чарага җитди караганлыгын күрсәтә. Июньдә Рио-де-Жанейрода Олимпия уеннары узачак. Анда әлеге турнирда катнашкан боксчылар арасыннан Михаил Алаян да катнашачак. Гүзәл Шихапова, Тимур Ахметов, яңалыклар.
Шолыда бірінші тапқыр қотын қызлар командалар арасында мини-футбол турнирі өтті. Ол түзуші стадионы спорт майданчығында ұйыштырылды. Турнирда 10-11 ешлік қызлар қотнашты. Әр команда 5 ойыншыдан тұра. Мини-футболының қадати ойыннан түп ойырмасы шында, онда майдан шүйіқта топта қопқалар да кішірек. Турнирда строитель бір командасы үстінлікке ерішті. Бір гіне командада бүләксіз қолмады. Ұйыштырушылар айтуынша турнирны ярыш деуге қорағанда фестиваль деп айту дұрысырақ болар. Мы назвали это фестиваль. Не үшін фестиваль, шынки қызлар әлбек ешлер. Бұл алар үшін көбірек көңіл ашу шарасы. Алардың көңілінде олға табада футбол білен шығырлану тілегі сүнмәсін еді. Бұл сізге жеткірәсе соңғы мәғлумәт еді. Мен сіздің білен сау болашам кешілерігіз 80 минутсын.